Галиаскар Камал театрында язучы, прозаик, драматург Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Татарстанның халык язучысы Рабит Батулланың 85 яшьлек юбилее уңаеннан иҗат кичәсе булып узды. Юбилярны котларга аның каләмдәшләре, театр әһелләре, аның иҗатын яратучы тамашачылар килгән иде. Бәйрәм тантанасыннан Фәннур Хәсәнов репортажы. Роберт Мөхлис улы Батуллин, Роберт Батулла Татарстанның Зәй районы Түбән Олыжы авылында туа. Мәскәүдә кеше театр каршындагы Шепкин исемендәге югары театр училищесының татар студиясын, ГИТИС каршындагы югары режиссерлык һәм Максим Горький исемендәге әдәбият институты каршындагы югары әдәби курсларны тәмамлый. Әле ярый җитәрлек запас бар халык алдында сөйләргә һәм отчет тотарга. Мин иҗатхана белән таныштырмакчы булам. Анда әсәрләр күп, аларның барысында сөйләп бетереп булмыймы? Анда әсәрләр күп. 90 китап инде ул име. Батулланың юбилее ул Батуллары бәйрәме генә түгел. Ул безнең халкыбызның, милләтебезнең улуг бәйрәме. Чөнки Батулла кайсы яктан гына килеп карасаң да, ул милләтебезнең иң асыл сыйфатларына ия булган шәхес. Тирән эчтәлекле, актуаль проблемаларны чагылдырган драма әсәрләре тамашачы һәм укучы тарафыннан яратып кабул ителә. Безгә үрнәк шәхес иде. Уртак үрнәк әдип дип, аксакал дип, һәм гомумән кеше буларак, ир җегет буларак татарда иң үрнәк затларның берсе дип саныйм. Рабит Батулла үзен эпик әсәрләр язучы буларак та таныта. Шуннан да безнең менә драматурглар да бар, артистлар да бар, башкасы да бар. Ләкин милләт өчен Батулла кебек көрәшүчеләр бик аздыр. Ул бит менә теләсә нәрсәгә, теләсә инде кыенлыкка карамасын. Теләсә кем алдында татарны яклый, аның мәнфәгате өчен көрәшә. Рабит Батулла драматург буларак кына түгел, прозаик, балалар язучысы буларак та танылды. Курчак театры һәм Казан телевидениесе студиясендә балалар өчен тапшырулар редакциясе режиссеры, Казан театр училищесендә һәм Казан мәдәният институтында укытучы педагог буларак та хезмәт юлын үтә. Күп меңгә зарлансак та безгә кыен дип, безнең яшәүләребез җиңел түгел дип, шул ук вакытта яшибез, эшлибез, көрәшәбез һәм күтәрерлек, мактанырлык шәхесләрбез бар. Аларның кадерен белик. Туры сүзле, халык алдында сөйләү маһирлыгына ия кеше, оста оештыручы, меңнән артык телевизион тапшыруга актер, режиссер, алып баручы, сценарий авторы сыйфатында катнашты. Без әле менә Рабит абый белән күптән түгел 1 мартта безнең Түбән Биш мәктәбендә Зәй районында аның музеен ачтык. Рабит абыйның бик зур тантаналы рәвештә үтте бу. Үзенең юбилей бәйрәмендә Рабит ага Батулла 85 тулган икән тулсын диде. Бөтен барлыгына кушып, тагын сөйләде, курайда уйнады, биеде, йөгерде, уйнады, көлде, яраткан тамашачыларын хөрмәтләп, бик күп тапкырлар баш иде. Фәннур Хәсәнов, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.